Elhamdülillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ihim ecmain. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hicretinin 8. yılında bu indi 629 yıllarga туры килә. Шушы елның Җумадел Уля ayında зур бер кан кыйгыч сугыш була. Моның инде сәбәбе Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün ilçesen Busra жерлекләренә җибәрә хат белән. Аны Балки җиренең идарәчесе, җитәкчесе Шурахбил ибн Гамр әл-Гhassani дигән кеше тотып ала һәм инде аның әмере белән шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең илчесен аның башын чабалар. Һәм элек-электән үк илчеләрнең башын чабу ул кешегә, ягъни каршы якка сугыш игълан итү була. Шул сәбәпле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм зур бер гаскәр, бу инде ул вакытлар өчен бигрәк тә зур була, 3000 гаскәрне җыеп юлга чыгара. Аны узатыр алдыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы гаскәр белән җитәкчеләрне билгели. Иң беренче ул Зейд ибн Хариса радиллаһу анхуны әйтә һәм шундый сүзләр әйтә. Әгәр дә Зейд үтерелсә, аның урынына Җафар ибн Әби Талиб булыр ди. Әгәр дә Җафар үтерелсә яисә җәрәхәтләнсә, аның урынына Абдулла ибн Раваха булыр ди. Һәм инде бу гаскәрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Саниятул Вада дигән җирләргә хәтле узата чыга. Шушы чыгыр алдыннан Абдулла ибн Раваха радиллаһу анху елап җибәрә. Кешеләр инде гаҗәпләнәләр, ул ләкин аларга җавап итеп, Абдулла ибн Раваха әйтә: "Мине ди бу гомер монда яшәү елатмый ди. Шулай ук инде сезнең белән аерылашасы килү дә елатмый ди, ләкин ди мин ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Аллаһ Раббыбызның аятларын укыганын ишеттем ди. Ва ин минкум илля варидуха. Кана аля раббика хатман мaqdiya ди. Ягъни бу Мәрьям сүрәсеннән Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Сезнең арагыздан бер кеше дә юктыр аңа, ягъни җәһәннәмгә якынаймаган" ди. Ягъни Сират күпереннән чыкканда бөтен кеше дә инде аңа якынаячак ди. Һәм мин белмим ди, мин аңа якынайгач нинди хәлдә кайтырмын ди. Ягъни Сират күперен үтәлерменме, юкмы икәнлеген белмим ди. Һәм инде шул сәбәпле елыйм ди. Аларга инде бу гаскәргә иң хәерле дугаларны кылалар һәм инде узатып җибәрәләр. Мөселманнарның гаскәр белән Византиягә каршы чыкканлыклары инде императорга барып ирешә һәм ул 100 мең кеше җыя. 100 меңлек гаскәр, мөселманнар 3000 була. Һәм инде шушы 100 меңлек гаскәргә гарәпләрнең насаралары, ягъни инде христиан динен тотучылары Византия гаскәренә тагын килеп кушыла. Ләхм Җүзәм дигән кабиләләрдән анда тагын 100 меңләп кеше җыела. Һәм инде нәтиҗәдә 3 меңлек гаскәргә 200 мең кеше каршы чыга. Мөселманнар инде мән дигән җирдә туктыйлар, мөселманнарның инде алдан җибәргән кешеләре шушы император аларга шуның хәтле кеше белән чыкканлыгын хәбәр итә һәм мөселманнар 2 көн буе фикерләшәләр. 3 меңлек гаскәр белән шушы сугышка кирергәме, юкмы? Булай карасаң бит һәрбер кешегә 66 кеше туры килә. Әлбәттә инде мондай сугышка кирүдән мәгънә юк, бу үз-үзеңне үлемгә ташлау. Һәм инде 2 көн буе мөселманнар фикерләшәләр. Алар әйтәләр: "Әйдәгез ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән бәлки инде ярдәм сорарбыз ди. Яисә инде ул безгә берәр әмер әйтсә, без аны үтәрбез" ди. Шунда Абдулла ибн Раваха радиллаһу анху турып баса һәм әйтә: "Әй кардәшләр, әй мөселманнар ди, без ди бер вакытта да сан белән җиңмәдек ди. Без дошманга каршы үзебезнең иманыбыз белән көрәшәбез ди. Ягъни иман ярдәмендә көрәшәбез ди. Һәм без ди менә шушы мизгелләрдә теләмәгән әйбергә без бит инде омтылабыз да ди. Ягъни Аллаһ юлында шәһид булып китүгә без омтылабыз ди. Әлбәттә ди Аллаһ Тәала безгә 2 әйбернең берсен бирәчәк. Яисә җиңү бирәчәк, яисә ди шәһид булу дәрәҗәсен бирәчәк һәм җәннәтләргә юл ачылыр ди." Һәм инде шушы бик матур сүзләрдән соң, мәгънәле сүзләрдән соң мөселманнар инде сугышка кирергә дип карар кабул итәләр. Алар Шам җирләренең көнчыгыш
җирләр якларында, Иорданиянең көнчыгышында булган Му'та дигән авыл тирәсендә инде сугышка керәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям билгеләгәнчә, Зәйд ибн Хариса пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям биргән ак байраклар белән сугышка чыга һәм инде бик нык батырларча сугыша һәм үтерелә. Аннан соң Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның ике туган инесе әле яңа гына дип әйтик инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына хиҗрәт кылган, шушы Негус якларыннан күчеп килгән Җафар ибн Әби Талиб радиллаһу анһу сугыша. Ул нык батырларча сугыша, аның инде уң кулын чабып өзәләр ди. Уң кулын чабып үзгәч, ул байракны сул кулына тота, сул кулын чабып өзәләр. Аннан соң шушы üzülгән куллары белән ул байракны кочаклый ди. Һәм инде хәтта риваят ителәләр, бер румлы, бер византиялы кеше, инде гаскәри дип әйтик, ул ди кылычы белән Җафар ибн Әби Талибны урталай ди, чабып үзә ди. Ике якка килеп төшә ди аның җәсәде. Һәм Габдулла ибн Умар радиллаһу анһу хәбәр иткәнчә, Җафарны ди сугыштан соң ди сугыш кырында таптык ди, һәм аның ди тәнендә 90 җәрәхәт бар иде ди. Һәм бер сахаба әйткәнчә, аның ди бүтән җәрәхәтләре дә алгы якта иде ди. Арткы ягында бернинди җәрәхәт тә булмый. Нәрсәне аңлата? Димәк, ул инде дошманга каршы чыга һәм инде ул бердә кирегә бурылмый ди. Һәм инде Җафар радиллаһу анһу үтерелгәннән соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, гаскәр белән идара итүне Габдулла ибн Раваха радиллаһу анһу үз өстенә ала. Ул инде бераз алга чыга, атыннан төшмәкче була, ләкин инде кирегә бурыла, соңыннан үз-үзенә әйтә: "Әйди, җан ди, син ди чыгырга теләмисеңме ди миннән ди. Мин сиңа сүз әйттем ди, сүз бирдем мин үз-үземә ди, син бүген теләсәң дә теләмәсәң дә чыгачаксың ди." Һәм инде үзенең атыннан төшә. Аның ике туганы килә, аңа инде ит тоттыра, бер ит кисәге. "Әйди, Габдулла, син ди берничә көн инде ашамадың ди, көч күрсен ди." Ул инде шушы итне бер кабада атып ыргытып бәрә һәм әйтә: "Мин бу итне ашап бетергәнче яшәсәм узак яшәгән булам" ди. Һәм инде сугышка кирип китә. Ул да шәһид була. Соңыннан инде мусульманнар җитәкчесез калалар. Һәм бер кеше, бер сахаба радиллаһу анһу әйтә: "Эй мусульманнар, ди, үз-үзегезгә башлык сайлагыз" ди. "Син буласың башлык" диләр. "Юк" ди, "Мин туры килмим" ди. Соңыннан инде мусульманнар үзләренең арасыннан яңарак кына ислам динен, ул вакытта яңарак кына ислам динен кабул иткән Халид ибн ал-Валид радиллаһу анһуны инде билгелиләр. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакытта Мәдинәдә була, һәм ул сугышны үз күзләре белән күргән кебек сөйли. Зәйд үтерелде ди. Соңыннан ди әлемне Җафар үз кулына алды, ул да үтерелде ди. Әлемне соңыннан Габдулла ибн Раваха алды, ул да үтерелде ди. Һәм бу вакытта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям елый иде. Һәм ди мусульманнар белән җитәкчелекне үз кулына Аллаһ Тәгаләнең кылыччыларыннан булган бер кылыч Халид ибн ал-Валид алды ди. Чынлап та менә шушы вакытта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Халид ибн ал-Валид радиллаһу анһуга инде Сейфуллаһ, ягъни Аллаһ Тәгаләнең кылычы дигән кушамат бирә. Халид ибн ал-Валид, без аны инде алдагы чыгышларыбыздан да әйткән идек, ул гарәпләрнең бүтән вакытларга да дип әйтегез иң сәләтле кешеләрнең берсе була. Һәм Халид ибн ал-Валид ул иң сәләтле җитәкчеләрдән була дип әйтик. Төн эчендә ул инде бик яхшы бер план уйлап таба. Элек-электән бит инде һәрбер сугышлар берничә көн дәвам итә торган булган һәм һәрбер кеше үзенең позициясендә сугыша торган булган. Халид ибн ал-Валид радиллаһу анһу ал белән артны ике канатны урыннары белән алыштыра. Әлбәттә, монда алга таба һөҗүм итүнең мәгънәсе юк иде, чөнки берничек тә калган кеше белән инде шушы дошманны күпме генә үтерсәң дә, син аларны инде җиңеп чыгардай түгел. Монда иң дөрес план шушы гаскәрне исән имин аларның инде кулларынан, аларның тузагыннан алып чыгып китү иде. Һәм Халид ибн ал-Валид бу эшне бик уңышлы итеп эшли. Без инде әйтеп киттек. Ул ике канатны алыштыра һәм инде ал белән артны алыштыра. Икенче көнне сугыш башлана. Һәм инде сугышка кергәч, дошман ягы күрә, яңа кешеләр пәйда булган. Чөнки тегеләр үзләренең урыннарында калды, мусульманнар алышты. Һәм инде яңа сугышчылар барлыкка килгән һәм гаскәр ипләп кенә инде шүлгә таба инде артка китә башлый. Һәм инде ниләр дошманнарның күңелләренә шик керә.
Булар ди яңа кешеләр килгән ди, булар безне ди шүлгә алып чыгалар, без аларның артларынан барсак, алар безне шулгап алып, инде янәсе бөтен шүл мөселманнар белән тулган, алар безне шулгап алачаклар да безне тармар итәчәкләр ди. Бу аларның хәйләләре дип мөселманнарны эзәрлекләмиләр. Һәм Халид ибн әл-Валид радиллаһу анһу мөселманнарны инде иң әз югалтулар белән сугыш кырыннан исән-имин алып чыгып китә. Менә монда соннарга игътибар итсәк, 12 генә мөселман инде шәһид булып киткән була. 12 мөселман, 3000 гаскәр 200 меңгә каршы сугыша, шушының 12-се генә шәһид булып китә. Теге дошман ягын инде сана бетерлек түгел. Чөнки Халид ибн әл-Валидның әйткән сүзе генә: "Ул көнне ди минем кулымда ди 9 кылыч сынды ди. Сынды гына түгел, ул ди таралып бетте ди. Һәм минем кырымда ди Йәмәннән булган шушы бер хәнҗәр генә кулымда калды ди." Инде бу сугышның нәтиҗәсен ахырын инде яңа дәрестә иншаллах сөйләп китербез.